Ардислановлар гаиләсе Ринат Яхевич һәм Мөвлегөл Хөсәйновны тагын бер матур котлау сәламе язганнар. Бу юлы үзләренең якын хатын-кызларын матур яз бәйрәме 8 март халыкара хатын-кызлар көне белән апалары Зөһрә Хөсәйновна, Надия Хөсәйновна, киленнәре Илсияр, Гөлүсә, Гөлфия, кодагылары Нажия һәм Гөлйөзем, киленнәре Эльвира һәм Римма, оныклары Алиночка, племяшкалары Динә, Альбина, Алсу, Гөлшат, Гөлирә, Әлфия, Виктория, Динараны һәм барча туганнар күршеләрен котлап, җылы теләкләрен юллыйлар. Шәшкәдә гүзәл булган җан ияләре, хөрмәтле хатын-кызлар. Кышның тәмамлануын һәр ел зарыгып көтеп алабыз. Чөнки гүзәл яз башында матур кояш нурларына төренеп безнең бәйрәм килә. Ни кадәр генә безне хатын-кызларны көчсез затлар дип санасалар да, барыбер безнең көчсез җилкәләр артында олы һәм җитди эшләр тора. Без бит әни дә, әби дә, кыз, апа, сеңел, яраткан җан юлдашлары да булырга тиеш. Өстәвенә өйдә генә түгел, эштә дә бар яклап уңган һәм булган булырга да өлгерергә тиешбез. Көннең яктылыгы кояшта, күкнең бар матурлыгы йолдызларында, кешелекнең бөтен гүзәллеге хатын-кызларында. Рөхсәт итегез сезне, кешелекнең бизәге булган гүзәл затларны, шушы искиткеч матур яз бәйрәме, халыкара хатын-кызлар көне белән тәбрик итәргә. Шушы гаҗәеп гүзәл бәйрәм көнендә елмаеп баккан кояштай һәр вакыт балкып яшәгез. Күңелегездән шатлык, тәнегездән саулык, сәламәтлек, йортыгыздан иминлек, бәрәкәт китмәсен. Тормышыгыз шатлык белән тулып торсын. Якын кешеләрегез кадерегезне белеп яшәсен. Кыштан арыган йөрәкләребезгә язның беренче җылы нуры булып керүче бүгенге бәйрәм сәламәтлек, бәхет һәм бәрәкәт китерсен иде. Бар хыялларыбыз чынга ашсын. Ә иң мөһиме, һәммәбездә бу якты дөньяда чын хатын-кыз бәхете татырга өлгерегез. Бәйрәмегез котлы булсын. Без сезне барыгызны да бик яратабыз һәм һәр вакыт кунакка көтеп калабыз. Хатын-кыз ул нәфис чәчәк, иркәне, назны сөя. Кадер белмәгән кулларда хатын-кыз шиңә, көя. Хатын-кыз ул кояш кебек, сиңа җылысын сибә. Олы хөрмәт күрсәтмәсәң ул сула, аннан кибә. Хатын-кыз ул таң кебек, көн башлана анардан. Хатын-кызны саклау кирәк, аннан тормыш яңарган. Кар астында әле кыр еллары, ләкин вакыт язга әйләнде. Бәйрәм белән сезне кызлар, котлы булсын дөнья бәйрәме. Ям истәсен бәйрәмегә тагын, бар яктылык нурга әйләнеп. Тырыш, назлы, гүзәл туганкаем, котлы булсын язгы бәйрәмең. Бәйрәм җиле калга тәрәзәгә, яшьлек кайта, җаннар нурлана. Умыр зая шыта бу мизгелдә, кар астында чишмә уяна. Ак бәхетләр теләп, кызыл талда йылкылдылар көмеш бөреләр. Котлы булсын матур язгы бәйрәм, шатлык белән тулсын күңелләр. Хөрмәтле хатын-кызлар, бар теләкләр чынга ашсын. Әлеге җыр да Ардислановлар гаиләсеннән бүләк булып яңгырасын. Kızıl ırık tügeligənidey, qara şəşin üriligenidey, senin nurlu bitlərindən günün yüzü görünigənidey. Kızıl ırık, suyup qaldım min seni görək. Kızıl ırık, al silmini koşup mübək. Kızıl ırık, suyup qaldım min seni görək. Kızıl ırık, al silmini koşup mübək. Kızıl ırık, kızarğanıday, köngeleğe king, yezenge balıday. Kızıl ırık, yeri gelip, ak büzatın, ışırğanıday. Kızıl ırık, suyup qaldım min seni görək. Kızıl ırık, al silmini koşup mübək. Kızıl ırık, suyup qaldım min seni görək.
Kızıl